Эстониядән өч кеше килдек, ләкин дә Финляндиядән кем дә килмәгәнгә, конгресс карар кылды, мине Финляндия дип яздылар. Ягъни мин ике мәмләкәттән. Дәнис Бәдретдин, бөтен дөньяга билгеле татар музыканты, җырчы, эшмәкәр. Соңгы биш елда Эстониядә яшәп иҗат итә. Конгрессның беренче корылтаенда бердәнбер чит ил артисты буларак чыгыш ясаган кеше. Ул вакыттагы хисләрне уйлагач, бүгенге результатларны карагач, күп эшләр эшләнгән, дөрес эшләнгән, ләкин дә бик күп әле дә эшләргә бар. Мин Истанбулдан килдем. Безнең оешма Идел-Урал оешмасы. Яшьләр байтак, Төркиядә яшәүче милләттәшләребездән күп сәламнәр алып килдем, ди. Корылтайда беренче катнашуы. Оешмабызда фәгалиятләр сөрдерәбез. Сабан туйлары япабыз, ораза айларында бергә булабыз. Делегатлар дөньяның 35 иленнән, Россиянең 77 төбәгеннән. Зур очрашу Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгы белән туры килде. Өч дистә ел элек тарихта беренче тапкыр бөтен дөнья татарлары тарихи ватаныбызга җыелган. Дөнья буйлап сибелеп яшәгән татарларны берләштерү Башкарма комитетның беренче җитәкчесе Индус Таһировка йөкләнә. Татарларны берләштерү җиңел эш түгел. Ул элек тә җиңел түгел иде, бүген дә җиңел түгел. Ә ләкин 30 ел эчендә шактый уңышларга ирештек. Ә бит безнең максат нинди? Дөньяга чәчелеп яши торган татарның һәммәсе, һәрберсе үзен үзенең бөек милләтенең вәкиле итеп тануы кирәк. Менә шушы татарлар үзләрен ни рәвештә хис итергә һәм нинди максатларны беренче урынга куярга тиешләр? Әлбәттә, иң беренче чиратта, Тел, динебез, гореф-гадәтләр. 30 ел узган. Беренче биш елда татарларны барлау эше бара, Конгрессның эш формалары оеша, федераль һәм җирле органнар белән хезмәттәшлек юллары табыла. Соңрак дәүләт программалары барлыкка килә, Казанның югары уку йортларында татар балаларына квоталар булдырыла, төрле форумнар уза. Биш елга бер була торган шушындый очрашуларга да сораулар күп җыела, съезддан съездга күчә торганнары да бар. Бөтен дөнья татарлары уйларга тиеш, телебезне саклау беренче. Хотелось бы, конечно. Бу съездда җыр һәм биюдән тыш җитдирәк мәсьәләләр турында сөйләшәсе килә. Үземнең өч балам. Мин аларга әдәби тел бирәлмәдем, бик үкенәм анарга. Делегатлар җиде юнәлеш буенча бүленеп эшләде. Иң зурысы, татарның төбәк тарихын һәм тарихи-мәдәни мирасын өйрәнү мәсьәләләре буенча секция. Беренчедән, төбәкчеләрне санын алырга, ничә. Аларның аркылы татарның санын милләтнең белергә һәм татар авылларының күпме авыллар белергә. Ык буе, Татарстан белән Башкортстан, ул иң вопрос куелган районнардыр. Дөреслекне чыгарыр өчен бик каты эшләргә кирәк галимнәргә. Татар халкының бу бөек Россиянең тарихында урыны нинди ул, нәрсә без эшләргә тиешбез бу урынны кирәкле рәвештә күрсәтергә, халыкка җиткерергә. Иң күп катнашучылар җыйган мәйдан милли мираска багышланган. Андагы татарларны милләтебезнең мәдәниятен барлау, шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү мәсьәләсе борчый. Казандагы урамнарның берсенә Сөембикә исемен бирү, күренекле татар шәхесләренә һәйкәлләр кую, этнотуризм, татар ядкәрләрен таныту эшенә дә ныклап алыну кирәклеге әйтелде. 200 дән артык изге урын бар Идел буенда гына. Себердә сиксәнләп бар, Астрахань якларында илледән артык бар. Аларның теге исемнәре билгеле булса да, урыннары бик билгеле түгел. Аларны да билгеләргә кирәк, куярга кирәк. Халык йөргән вакытта картага карап йөрергә тиеш. Корылтайдан корылтайга күтәрелгән һәм әлегә хәл ителмәгән мәсьәлә, төбәкләргә имамнар җитми. Бигрәк тә Ерак Көнчыгыш, Себер өлкәләрендә. Татарстандагы дини уку йортларыннан шәкертләрне инде практикага җибәрү бу төбәкләргә, бәлки алар шул практика вакытында анда урнашып та калулары мөмкин. Милләттәшләребез үзәккә үткән, җанга тигән проблемаларны шулай аерым мәйданчыкларда күтәрде, съездда исә тел, милли мәгариф, катнаш никахлар мәсьәләсенә тукталдылар. Катгый, нәтиҗә ясарлык, күңелгә салып куеп, уйланып йөрердәй фикерләр дә яңгырады. Менә ничә гасыр инде аларны ике сорау интектерә, Что делать һәм Кто виноват? Аның беренчесенә урыс философы Василий Розанов җавап биреп калдырган. Җәй көне күпләп җиләк җыярга, варенье кайнатырга, ә кышын шул варенье белән чәй эчеп, тыныч кына өеңдә утырырга кирәк, дигән ул. Ә җиләкне без күпләп җыябыз. Татарлар катнашкан социаль челтәрләргә кереп карасагыз, анда гел җиләк. Әйтерсең, безне бернәрсә борчымый, сәясәткә безнең катнашыбыз юк. Ләкин бер закончалык бар шул. Син сәясәт белән шөгыльләнмәсәң дә, сәясәт барыбер үзе килеп синең белән шөгыльләнә башлый. Ә без нәрсә? Бүген нәрсә? Гөрләтеп татарча укыта торган татар мәктәпләре челтәрен җәйдекме? Күрсәтегез миңа шул районны. Йә булмаса татарча университет ачтыкмы? Юк бит! Рөстәм Нургалиевич әйткәндәй, сувенир халык булыр өчен генә тырышмыйбыз микән? Үткән эшкә салават ди. Бүгенге көнне уйларга кирәк. Гел бит Татарстан башында торган белән, безгә Мәккә булган белән, безгә Вәтән булган белән калган 6 миллион татар бит Аларда бит әз генә селкенергә кирәк. Конгресс Җир шарында көн күрүче татарларны берләштерүче, барлык татарлар исеменнән сүз әйтә алучы олы мәҗлес буларак оеша. Минтимер Шәймиев бу тарихи карарның дөрес булуын әйтте. Хәзер инде актуаль мәсьәләләрне эзлекле рәвештә чишәр өчен тәҗрибә дә бар. Балалар белән шөгыльләнергә кирәк. Яшь буын белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки һәрбер кылган гамәлебез Ул инде менә ничек аянып та сөйлибез бит инде, телебезне, динебезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне саклауга һәм баетуга эшләргә тиеш. Болгарда тагын кайбер шартлар тудырсак, тудырсак, без анда ел саен һәр төбәктән балаларны алып килеп, җәйге каникуллар вакытында бөтен шартларын тудырып, ул бит бер күрсәң балачакта, башка кереп калса, Ул, дөресен генә әйткәндә, яңадан гомер буе бездән дә матуррак иттереп, башка трибуналардан сөйләячәк. 2018 нче елда республика Президенты Конгресс алдында яңа бурыч куйды, Татар халкы стратегиясен әзерләү һәм кабул итү. Ул 2020 нче елда Милләт җыенында кабул ителде. Стратегияне гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан ярдәм күрсәтелә, программаларны финанслау арта. Президент кайсы гына илгә, төбәккә барса да, эш сәфәрләрен анда яшәүче татарлар белән очрашудан башлый. Үтенечләрен тыңлый, җирле хакимияткә җиткерә, тормышка ашыру юлларын күрә. Глобализация чорында үзебезне үзебез ничек саклап калырга? Әлбәттә, менә мин нәрсә, без менә монысы эшләнмәгән, тегесе эшләнмәгән. Беренче чиратта гаилә. Менә әгәр дә без татарлар булып үзебез гаиләдә телебезне куллансак, Ул беренчесе. Икенчесе, без динебез. Менә дин, без бит дин әһелләрен ел саен җыябыз. Безнең һәрбер мәчет ул барып намаз гына укый торган урын булырга тиеш түгел, ул шундый бер өйрәтү, дингә генә түгел, бүтән гореф-гадәтләрне дә саклауга без бөтен чараларын да кулланырга тиеш. Съезд тәмам, делегатлар фикерләрне туплап Җир шарының төрле почмакларына таралды. Әйтелгәннәр сүздә генә калмыйча, эш-гамәлләрдә чагылыш табарга тиеш. 30 ел эчендә ирешелгәннәрне ныгыту җирлекләрдәге һәр татарның эшчәнлегенә бәйле булачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Данил Филатов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.